TMTV. Сәлем Дилә. Сәлем Зоя. Сер булып калсын тапшыру студиясында сине сәламләүемә бик тә шатмын. Мин дә бик шат сезнең белән очрашырга. Безнең тапшыруны карап барган булсагыз, кагыйдәләрен беләсездер. Мин сорау бирәм, сез җавап бирәсез. Әмма минем сорауга сез сер булып калсын дип җавап бирә алмыйсыз. Яхшы. Тапшыру ахырына безнең арада бер сер дә калырга тиеш түгел. Ярый, килештек. Беренче сорау ул җырыгыздан алынган сүзләр. Насыйп ит мине Ходаем, хатын-кыз бәхетенә. Сезгә хатын-кыз бәхете насыйп булдымы соң? Аллага шөкер, бүгенге көндә җырдагы бар пунктлар да минем бар дип әйтсәң була. Минем яраткан кеше бар, мине яраталар. Аллага шөкер, балам үсеп килә, минем яраткан эшем бар. Бу хатын-кыз өчен шулай ук бик мөһим әйбер. Кирәк түгел алтын көмеш дидегез. Ә бүгенге көндә ничек? Кирәк түгел алтын көмеш дип язды Ләйлә Дәүләтова. Мин бары тик җырладым гына. Бу сүзләр белән мин килешеп бетәм дигән сүз түгел бу, шулай бит. Әлбәттә инде хатын-кызга алтыны да кирәк, көмеше дә кирәк. Аннан башка ул ялтырамый башлый. Инде әмма ләкин бәхет булмаса, алтыны да күренми, байлыгы да күренми, шулай бит. Иң мөһиме ул хатын-кызга инде әлбәттә икенче төрле бәхет булуы мөһим. Калганнары инде бары тик хатын-кызны тагы да тулыландырып тора. Миңа калса. Мин кайнар кочагында, онытам барында, синең яныңа коштай очам. Белсәң иде җаным, шундый сагынам, шундый яратам. Тормышыңның иң бәхетле көне. Тормышның иң бәхетле көне минем әлбәттә әни булган көн. Син ул көнне хәтерлисеңме? Әлбәттә инде хәтерлим. Миңа калса бар хатын-кыз да ул көнне бик ачык хәтерлидер. Инде менә 6 ел узса да, бүгенге кебек хәтерлим, һәрбер минутын, һәрбер секундын. Ул көн минем җиңел булмады. Әмма ләкин инде шушы секундларда әни булгач, ул секундта син үзеңне иң бәхетле кеше итеп тоясың. Бала туганчы һәм бала тугач тормышың нинди үзгәрешләр кичерде? Әлбәттә инде хатын-кыз әни булгач бик нык үзгәрә. Бигрәк тә инде шундый, мин бит инде яшь бала түгел идем, инде яшь кыз түгел идем. Ул вакытта инде минем яшем байтак. Байтак инде яшем бар иде, 30 яшь миңа калса, инде хатын-кыз өчен инде ул аз түгел. Шуның өчен мин әни булдым, инде уйланып килгән эш иде бу. Һәм төпләп, уйлап эшләнгән эш иде. Бигрәк тә инде андый яшьтә әни булу, ул тагы да хатын-кызга бар мизгелләрен, бар секундларын тулыландырып тоерга миңа калса тагы да ярдәм итә. Бигрәк тә инде синең шундый тәҗрибәң бар икән тормышта, яшь бар икән. Ул вакытта хатын-кызга тагы да менә шушы мизгелләрне тоерга рәхәтрәк миңа калса. Менә яшь чакта әни булу 20 яшьләрдә, 18 яшьләрдә ул бөтенләй икенче төрле. Менә инде 30-га якынлашып килгәч, әни булгач, син тагы да инде икенче төрле итеп хис итәсең аны. Шуның өчен мин инде әни булгач, тормышка бөтенләй икенче төрле итеп карый башладым.
җитдирәк карый башлыйсың. Әлбәттә, инде синең башка кеше каршыңда бурычың бар. Һәм син шундый зур бурычны гомер буе инде хәзер алып барырга тиеш. Һәм инде әлбәттә бер бала белән генә шикләнеп калмаска иде, шушы бәхетне тагы бер кат тоясы килә. Бер кат кына. Ну, ничек Ходай насыйп итә инде, малай. Юллар узсада, кайда булсам да, йөрәгем ишетеп, очып килсен килгәндә, язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитәр, шул да җитәр. Ә менә барлык гастрольләрдән баш тартып, барлык чыгышлардан баш тартып, өйдә баланы кочаклап кына ятасы килгән чаклар булдымы? Гомумән декрет ялында озак утырдыңызмы? Минем бит инде ничек килеп чыкты. Язмыш шулай итеп менә шундый миңа условиялар куйды. Минем Сәфинә кечкенә чакта минем әни ширләп китте. Һәм мин телимме, теләмимме, өйдә утырырга туры килде. Чөнки әни бик авырды һәм мин әни янәшәсендә булгач, без гастрольләрдән бераз шикләнеп торырга мәҗбүр булдык. Шуның өчен дә инде без концертлардан инде әлбәттә мин бөтенләй шикләнмәдем, концертларда чыгыш ясадым. Ләкин ерак гастрольләргә озакка мин бөтенләй китмәдем. Шуңа инде Сәфинәгә яшь ярым иде. Без әз генә булса да әле анда гастрольләр эшлидер икән, ләкин Сәфинәгә яшь ярым булганнан соң мин бөтенләй диярлек гастрольләргә китмәдем. Шуның өчен дә инде мин 2 яшькә кадәр Сәфинә белән 2 яшь ярымга кадәр, садикка киткәнчегә кадәр инде гел Сәфинә белән булдым дип әйтсәм була. Сәфинә һәм әниегез белән бергә. Әйе, Сәфинә, әни. Сез Казанда Шунда яисә шәүләп яттык инде. авылда? Без төрлечә, без күбрәк инде Казанда булырга туры килде, чөнки гел больницаларда, хастаханә юлында йөрергә туры килде. Ә инде мөмкинчелек булганда һәр вакытта да инде авылга кайтадыр, чөнки авылга кайту теләге бигрәк тә инде ул әни теләге иде. Ул үзен авылда мин яхшырак хис итәм дип әйтәдер һәр вакытта, һәм без шул вакытта авылга кайтып китәдер. Әлбәттә инде авылда рәхәтрәк, чөнки анда табигать балага да яхшырак. Шуның өчен инде минем Сәфинә кечкенә чакта үскәндә гел авылда булды дип әйтсәм дә ялгышмыймдыр дип уйлыйм. Эш буенча очрашуга барасы булса, Сәфинәне бер үзем өйдә бикләп калдырам дип бер пост әзерләгән идегез. Мин баланы өйдә калдыру яклы түгел. Ул инде шундый, беләсезме, моментлар була кай вакытта. Менә кибеткә чыгып китү мәсәлән, яисә бер җиргә барып кайтырга 1-2 сәгатькә. Андый очракта мин калдыргалыйм. Бик сирәк була ул. Минем шундый бала булгангадыр инде ул. Безнең ничек турында рәхәт булды. Аннары бит инде без үзебездән чыгып, шуны күзаллап эшлибез бөтен әйберне дә. Мин мәсәлән кечкенә чакта 4 яшьләрдән 5 яшьләрдән бирле үзем генә утырадыр идем. Һәм мин әле дә хәтерлим, мин җыламыйдыр да, үзем генә булырга яратадыр мин хәтта. Бәлкем шуңадыр да ничектер менә мин Сәфинәне әзизләп калдыргалый башладым. Мин кайтадыр, ул шуны мине көлеп каршы аладыр, әни мин уйнадым дип, рәсем ясадым дип. Шуның өчен дә инде мин калдырамдыр. Әмма ләкин шулай да әйтергә кирәк. Мин баланы ялгыз гына калдыру яклы түгел. Мин калдыргач, бөтен кешегә дә
калдырырга ярый дигән сүз түгел бу әлбәттә. Әмма инде мин шулай итеп язган идем инде постта. Мин бөтенләй икенче төрле әйбер турында язмакчы идем анда. Мин язмакчы идем, мин Сәфинәне калдырган идем, ул кирләрне элеп куйган дип. Мин шуның турында язган идем. Әмма ләкин инде кеше бит инде һәр вакытта да үзенә ниндидер менә теге без тискәре якларны күбрәк күз алдыбыз бит, уңай якка караганда. Безнең кешенең психологиясы шундый. Шуның өчен инде комментарийлар бик күп булды, баланы калдырырга ярамый дип, мин килешәм, калдырырга ярамый. Менә пост шуның турында иде ул. Дөресен әйткәндә. Шуннан соң димәк калдырмый башладыгыз. Әлбәттә инде калдыргалыйм. Бүтән кеше дә, бүтән әтияне дә калдырадыр инде ул баланы. Хәзер бит инде Сәфинәгә 6 яшь. Менә 12 яшькә кадәр баланы калдырырга ярамый бугай. Ялгышмасам, үзең генә. Без инде калдырабыз. Элек тә калдырадыр, безне дә калдыралар иде әтиянеләр. Әмма әйтәләр бит менә 6-7 яшьләрдән соң бирәк тә калдырырга ярамый дип. Чөнки алар аны улгая башлыйлар. Һәм инде күп эшли белә башлыйлар. Һәм аларны калдыру тагы да куркынычрак. Шуның өчен калдырмаска тырышырга кирәк. Балалар психологиясы белән бәйле ниндидер семинарларга йөрисезме, китаплар укыйсызмы? Балаларны тәрбияләүгә бәйле семинарларга мин йөрергә яратам, китаплар да әлбәттә укыйм. Күп психологлар белән, аларның эшләре белән таныш. Чөнки хәзер заманасы бөтенләй икенче төрле. Без икенче заманада яшидек. Хәзер безнең бик нык үзгәргән һәм бөтенләй икенче төрле заманада яшибез. Шуның өчен бу заманада безнең балаларны тәрбияләү бик авыр да, рәхәт тә бер яктан, әмма ләкин бик авыр да. Хәзер бит информация бик күп, син әни буларак үзендә бик яхшы беләсең. Хәзер безнең балалар гел интернетта, гел планшетлар белән утыралар. Аннан инде шикләтеп булмый балаларны. Әмма ләкин балаларга аңлатырга кирәк. Нәрсә син карарга тиеш, нәрсә карарга ярамый, һәм шушы мәгълүматны алар үзләренә тискәре иттереп алмас өчен аларга аңлатырга кирәк. Шуның өчен дә мин төрле семинарларга йөрим һәм танышырга тырышам, аларның, мәсәлән, фикерләре белән танышырга тырышам. Сез әле балаларны планшет телефоннардан читләтеп булмый дидегез. Димәк, Сәфинә инде кайчан теләй шунда мультфильмнарны карый ала. Сәфинәнең әле гомумән планшеты да юк, телефоны да юк. Аның бар тик сәгать, телефон сәгать, мин аңа шалтырата алам, ул миңа шалтырата ала. Планшет, телефон без әлегә аңа бирмибез. Әйттем бит, читләтеп булмый дип. Нишләп мин алай дип әйтәм, чөнки ул үзенең иптәш кызлары белән аралаша, алар белән очраша, аларның планшетлары бар. Мин аларга әйтсәм дә озак утырырга ярамый дип, барыбер кирип карыйм бүлмәләренә, алар планшетта утыралар. Шуның өчен без әле аңа планшет алмасак та, Сәфинә безнең хәзер рәхәтләнеп планшетта уйный белә, ача белә, бүтән җиргә керә белә. Чөнки заманасы хәзер шундый. Сәфинә бүгенге көндә ниндидер түгәрәкләргә йөриме? Нәрсә беләндер шөгыльләнәме? Сәфинә безнең инде иҗат кешесе. 6 яшьтән, инде 3-4 яшьтән үк инде аны белеп буладыр, иҗатка тартылган. Ул безнең бик рәсем ясарга ярата. Менә 3-4 сәгать буе ул өстәлдән китмичә рәсем ясап утыра ала. Төрле рәсемнәр ясый, хайваннар ясый. Аның әкиятләре дә шунда, хәтта ул менә караган әкиятләрне, мультфильмнарны кагазга шулай итеп рәсемләр белән ясап, миңа алар сөйләп бирә. Ул бик матур җырлый. Ул бик музыкаль кыз дип әйтергә кирәк. Менә бер җирдә фортепиано күрсә, шунда утырып инде нәрсәдер анда уйнаштырган була инде.
әмма ләкин без әле әзрәк ашыкмыйбыз. Аны ниндидер дә булса фән буенча яки бию буенчамы да бирергә тырышмый. Ул биюгә дә йөри. Без әле карыйбыз. Кайсы якка тартылыш күбрәк булыр икән. Шуның буенча инде аннары шул направление буенча алып барырбыз дип уйлыйбыз инде. Күптән түгел сез әнигезне югалттыгыз. Бу авыр чорны сез ничек кичердегез һәм ул сезнең иҗатыгызда чагылыш таптымы? Чынлап та менә якын кешеңне югалту ул кеше өчен инде иң авыр вакыйгадыр тормышта. Чөнки бигрәк тә менә әнине югалту, бигрәк тә хатын-кызга. Чөнки әни белән кыз бала ул бигрәк тә бик якын була. Без инде әни белән бигрәк тә якын идек. Һәр вакытта да серләшәдерик, сөйләшәдерик. Ул минем иң якын иптәшем иде бу тормышта. Һәм андый якын кешене югалту ул әлбәттә инде минем тормышымда иң авыр вакыйгаларның берсе булды дип әйтергә була. Әле аннан тыш ул бик озак чирләде. Озак дип инде 2 елга якын. Без 2 ел көрәштек, бик нык көрәштек бүтән гаиләбез белән. Әмма ләкин кызганыч біз аны бу тормышта саклап кала алмадык. Ул бездән китте. Әле менә ул шундый моментка да туры килде. Безнең Сәфинә дә ул вакытта кичкенә яшь ярым гына. Минем иҗатта да шундый менә бик үк җиңел моментлар түгел иде иҗатымда да. Бүтән нәрсә бер йүлде, бер күчкә дип әйтергә кирәк инде. Ул еллар гомумән минем бик авыр булды, хәтта минем искә дә төшәсе килми. Әни бик авыр китте. Бик авыр китте, яшәргә теләге бик зур иде. Әмма ләкин шундый көчле зәһәр, яман авырту каршы без көчсез идек, кызганычка каршы. Кайгы бер үзе йөрми, әле бит әле кайнанагызны да күптән түгел югалттыгыз. Әйе, шул менә кайгы бер үзе генә килми дип әйтәләр, чынлап та. Күп тә узмады. Безнең инде Сәфинәнең икенче дәвәнисе китеп барды. Анда инде ул олырак иде һәм ул югалтуны ул ничектер генә аңлады дип әйтергә кирәк. Хәтта аның күзләрендә моңсу гына түгел, күз яшьләре дә мин күрдем. Без инде аңа аңлатырга тырыштык, шулай ук әкиятләр сөйләп, балага бары тик шулай гына аңлатып була бит инде. Ниндидер бер әкият уйлап чыгарып, әкияте дөньяда булсын дип шулай итеп аңлатып. Ул алар белән әле дә сөйләшә. Ул аларны әле дә каядыр монда, каядыр алар бар, әмма ләкин мин аларны күрә генә алмыйм дип уйлый. Әбисе белән дә сөйләшә, дәвәнисе белән дә сөйләшә. Ул уйлый, әлегә кадәр ул дәвәнисе белән әбисе аны күзәтәләр, ишетәләр дип уйлый һәм кайбер әйберләрне эшләгәндә хәтта әйтеп җибәрә, минем дәвәнигә бу ошамас иде дип. Шулай итеп. Һәм менә әйтәләр бит, синең бер яраң төзәлеп кенә килә иде кебек. Һәм шулай итеп безнең менә гаиләгә тагын бер яра өстәлде. Яра өстенә яра, бер ширдән
Дәваланып бетмәгәч, икенче шир ияргәч, теге хроник ширгә әйләнә дип әйтәләр бит. Шуның өчен дә бу яралар минем шулай ук үземнең ниндидер халәткә, үземнең сәламәтлеккә бик зур йогынты ясады. Менә инде 2 елга якын бер проблемадан икенче проблемага то бер җирем авырта, то икенче җирем авырта. Шулай итеп, үземдә әлемне 2 елга якын инде больницаларда йөрим. Чөнки менә безнең яралар, безнең менә бу кичерүләр, сәламәтлек бит инде бик күп яктан да бу безнең психологик яктан тора, шулай бит. Менә гармония югала икән тормышта, эмоциональ якта, барысы да ул бик зур йогынты ясый безнең сәламәтлеккә. Шуның өчен дә менә мин бик шундый авыр кичерешләр булганнан соң минем шушы авырулар бәреп чыккандыр инде дип уйлыйм. Хәзер инде менә ярыйсы гына буга инде. Аллага шөкер. Мин бит тавышны югалттым. Бер ел элек бөтенләй тавыш югалды, җырлый алмадым. Аннары берникадәр менә гастрольләрдән йөргәннән соң җәй көне мин ширләгән килеш тагын 10 көн гастрольләрдә җырлап чыктым да, минем тагын тавыш бетте. Бөтенләй җырлау гына түгел, мин сөйләшә дә алмыйдыр. Менә әле әкрен генә төзәлеп килә әле. Бөтенләй төзәлеп бетте дип әйтә алмыйм. Бу стресс фонында инде. Бу барысы да стресс фонында, әлбәттә. Чөнки миңа менә табиб әйтте, стресс ул стресс кичергәннән соң чыкмаска мөмкин. Ул 1 елдан соң да, 2 елдан соң да безнең шундый менә стресс фонында төрле шундый ширләр чыгарга мөмкин икән. Шуның өчен үзеңне сакларга кирәк, әлбәттә. Әнинең әйтеп калдырган васыяты нинди иде? Миңа әни һәр вакытта да әйтәдер. Менә кызым, иң мөһиме син хатын-кыз буларак бәхетле бул дип. Без әни белән соңгы елларны бик күп аралаша идек. Чөнки гел бергә бит инде. Мин кыз кеше буларак һәр вакытта да әни янында булырга туры килде. Сөйләшәдерик, серләшәдерик, больницада 2 шаратны ятадырым аның белән, хастаханәдә ятадырым 2 шаратны аның белән. Шул моментларда без аның белән бик күп сөйләшәдерик, серләшәдерик. Һәм шул моментларда мин үземә шундый бер ниндидер ачылыш иде ул минем өчен. Мин әнине бөтенләй белмәгәнмен дә икән. Үзенең яшь чаклары турында сөйләде, әти белән мөнәсәбәтләре турында сөйләде. Мин аларның мөнәсәбәтләрен дә бөтенләй белмәгәнмен икән. Аларның шулай ук ниндидер проблемалар булган. Без бит инде мәктәптән чыгып китәбез. Өчеп китәбез кышлар кебек. Һәм үзебезнең тормышыбыз, үзебезнең язмышыбыз, карьераны, аннары мин инде карьера артыннан куа башладым. Без ничек әниләр белән аралашабыз? Әни сәлам, ничек хәлләр? Мин кайттым. Әни тутырып җибәрә дә сумканы, киттек тә бардык. Менә шушы 2 ел эчендә без бик күп сөйләштек әни белән. Ул миңа һәр вакытта да әйтәдер, кызым, беләсеңме, иң мөһиме хатын-кызга. Ул менә беләсеңме, синең җырындагы кебек хатын-кыз буларак бәхетле булу. Менә мин телим, син иң мөһиме син бәхетле бул дип әйтәдер. Шуның өчен мин инде әни киткәннән соң
әни үлгәннән соң үземә максат куйдым. Мин бәхетле булачакмын. Ничек булса да, мин хатын-кыз буларак бәхетле буларга тиеш дигән максат куйдым үземә. Булат белән сез татар эстрадасында бердән-бер абыйлы сеңелле дуэт. Абыйың белән бергә эшләүнең нинди тискәре һәм уңай яклары бар? Чынлап та без Булат белән бүгенге көндә бердән-бер абыйлы сеңелле дуэт. Без инде аның белән бик горурланабыз, чөнки һәрберебезнең үзенең ниндидер стиле бар, үзенең тамашачысы бар. Без бит инде абый белән җырлый башлаганнан бирле гел бергә. Җырлый башладык без инде мәктәптә. Шуның өчен популяр булгач, Булат популяр булгач, мин популяр булгач, халыкка танылгач, безнең хәтта бер нинди без аерым эшләрбез дигән безнең уйда юк иде. Без инде төгәл беләдерик, без бары тик бергә генә эшләрбез дип. Шулай да менә язмыш бит ул үзенекен барыбер бергә сыга, кем әйтмешли. Менә без үзебезчә уйлыйбыз, ләкин тормыш ул үзенең планнарын куя. Менә берничә ел элек шулай туры килде, Булат безнең эстрададан бераз әзрәк читләнеп торды. Аның үзенең бизнесы бар иде, ул бөтенләй икенче сферага кирип китте. Һәм бу сфера аны шундый тирәнгә алып кирип китте, хәтта ул бөтенләй иҗат белән шөгыльләнмәй башлады. Бу минем өчен, шәхсән минем өчен бу бик авыр момент иде шулай ук. Чөнки мин бит инде ияләнгән абый белән эшләргә. Мин иҗатны ташларга җыймыйдырым. Монда аны планнар юк иде. Мин үзем генә берничә ел үзем генә эшләдем дип әйтсәм була. Хәтта беләсезме, минем бөтенләй иҗаттан китәргә дигән уйлар да бар иде. Бәлкем инде һәрбер җырчының андый кризис моментлары буладыр инде иҗатында. Аннан башка, чөнки без бит инде иҗат кешеләре эмоциональ да бик каты. Мин инде бигрәк тә аннары шул әйтәм бит менә әни белән әнинең авыруы, аннары үземдә әни булып кичкенә бала үземнең кулымда. Менә шушы моментлар минем бер нигә килеп төртелде. Һәм менә бу минем иҗаттагы ниндидер проблемалар. Шушы әнинең шире белән, аннары Сәфинә кичкенә чактагы моментлар белән туры килде. Шуның өчен минем ул вакытта иҗат белән шөгыльләнү генә түгел, бөтенләй шөгыльләнәсе килми иде. Менә шушы авыр момент булды минем иҗатымда. Hoş seni canım, hoş seni raklarına, anatılarım nerede kalmasın. Sizin için jarlara sıcarım, yartı yolda ezilip kalmasın. Хатын-кыз арасында дуслык юк диләр, эстрадада дуслык юк диләр. Әмма Альбина Панаева сезнең тормышыгызда иң якын кешеләрнең берсе. Дуслык бит ул шундый әйбер. Дуслыкны мәхәббәтне кебек саклап кала белергә кирәк. Безнең Альбина белән арабызда төрле моментлар булды. Без әгәр дә ул дуслыкны саклап калмасак, без инде әллә качан талашып, тиргәшеп, инде араларны үзгән булыр идек. Ләкин без аралаша башлаганнан бирле үзебезгә шундый
бір мақсат қойдық, әйтіп қойдық қолдан алы. Біз мен деп әйбірлер болуға қарамастан біздің тұрмышта біз өзіміздің дуслықны сақлап қаларға тырышашақпыз деп. Аллаға шүкір, біз бүгінгі күнге қадар, Аллаға шүкір, біз бик яхшы мөнәсәбәтләрдә безнең дуслык мөнәсәбәтебез бик яхшы һәм ул әлегә кадәр минем иң якын дусларның берсе булып тора. Бу барысы да кешенең үзеннән тора. Демәк, инде ачуланышкан чакларыгыз да булды. Бүтін кешенең дә ачуланышкан чаклары була инде. Бу иҗат аркасында түгел, әлбәттә, төрле ситуациялар аркасында. Альбин ул үзенчәлекле кеше, мин дә үзенчәлекле кеше, бирек тә без иҗади кешеләр. Төрле моментлар булды. Шулай да без әле бик яхшы мөнәсәбәтләрдә. Хәзер инде безнең балаларыбыз да бик яхшы дуслар дип әйтергә кирәк. Сезнең дуслыкны димәк алар дәвам итә. Әйе, Аллаға шөкер. Ә син нинди хуҗабикә? Мин үземне яхшы хуҗабикә дип уйлыйм. Әйтик, ярты сәгатьтән сиңа кунак килә. Син нәрсә пешерәсең? Минем холодильникта һәр вакытта да тиз генә ашарга пешереп ала торган әйберләр бар. Мин 5 минут эчендә салат ясый алам. 20 минут эчендә берәр нинди тәмле әйбер пешерә алам һәм чәйгә берәр торт пешерә алам. Минем рекорд бер тапкыр булды, миңа шалтыраттылар кунаклар. Мин 40 минут эчендә өстәлне әзерләп куйдым. 30 түгел, 40 минут узды. Инде алар килгәндә минем бар нәрсә әзер иде. Сәфинәне дә өйрәтәсең. Әйе, Сәфинәне дә өйрәтәм, ул безне шулай ук бик пешерергә ярата. Минем белән гел кухняда шунда туглана инде. Мин берәр нәрсә пешерә башласам, гел миңа әни дә бергә. Шунда кайвакыт ашыгасың бит инде. Кызым, вакытым юк, әйдә үзем генә дисәм инде ачулана инде. Юк, мин чистартам берән генә. Яисә анда берәр торт пешергәндә, юк, мин булгатам, мин салам дип гел шунда йөри инде. Кызганычка каршы безнең тапшырның вакыты шикле, һәм инде мин сезнең белән саубуллашырга мәҗбүрмен. Мин сезгә бары тик иң матур теләкләремне телим. Бик зур рәхмәт, Зоя. Миңа да сезнең белән аралашырга бик рәхәт иде. Рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Киләсе очрашуларга кадәр.